Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры актеры Нурихмәт Сафин. Нурихмәт абый, исәнмесез. Исәнмесез, Данил. 1946 елның салкын декабрь көнендә Алексеевск районы Кыршынталасы авылында бер малай дөньяга аваз салган. Аңа әти-әнисе бик матур Нурихмәт исем кушканнар. Инде менә шушы көннән башлап бик күп сулар аккан, бик күп җилләр исте. Нурихмәт Сафин инде үзе бүген аксакал бабай. Гомерләр уза икән дип әйтәсезме, Нурихмәт абый? Гомерләр уза икән, Данил, уза икән. Сизелми дә, соңгы вакытларда, соңгы елларда бигрәк тә инде ул әле, менә ничек дип әйтим, әллә 60-ны узгач ул көчәеп китте, двигателе. Агынчалы бик әкрен генә салмак кына барды кебек инде. Бит 60-ка кадәр. Шуннан соң инде оптым илаһи, скоростны өсти торалар. Ул нәрсә дә сизелә ул. Вакыт җитмиме? Сизелә. Аннары ул беренчедән үзеңнең халәтеңне тоюдан кеше буларак, үзеңнең генә аннары эштә дә, тормышта да шулай инде. Ул инде ул минем үземнең генә дә тормыйдыр. Менә ул безнең эштәге атмосфераның алышынуы, аннарсын коллективка яңа көчләр килүе, яшьләрнең берәм-берәм өстәлүе, синең үзеңнең инде юк-юкта әз генә позицияларны биреп, артка таба көчүеңне дә сизеләдер инде. Артист кешедән инде гадәттә сорамый калмыйлар, сез ни өчен бу һөнәрне сайладыгыз дип сорау бирү, бу традицион сорау инде ул. Әмма ләкин сорау традицион булса да, җаваплары төрле. Чөнки һәрбер кешенең, һәрбер артистның, һәрбер шәхеснең театр юлына килүдә үз тарихы, үз юлы бар. Менә сезнең театр училищесына юлыгыз нәрсәдән башланды? Аның үзенчәлеге нәрсәдә сезнеке? Аның үзенчәлеге, Данил, минем нәселдә алай сәнгатькә бирелгән кешеләр юк. Үзең белгәнчә, 46-нчы ел туу, ул кем әйтмешли әле, мин әнидә колхозчы, әти дигәнем ул әйтеп үткән, ул минем бөтенләй булмады инде ул. Менә шулай иттереп мәктәпкә кергәч, ул елларның мәктәп коллективының көчле булуы, 7-8 еллык мәктәп кенә булса да, авыл яшьләренең актив рәвештә шушы сәнгатьтә катнашулар күрәсен инде, минем аларның куйган спектакльләрне күреп, карап бару, һәм инде мәктәптә булган түгәрәкләрдә катнашу минем карыма нәрсәдер салган. Ул заманда көчле иде. Чөнки балалар да күп, укытучылар да теге үз эшләренә хәзер дә әйбәт профессионал карыйлар торалар. Менә ул вакытта бигрәк тә, менә минем искә аласым килә Шәмсинур апаны, үзе хромкада уйный, үзе җырлый, үзе бии, үзе нәфис сүзләр өйрәтә, драм кружогы алып бара. Менә барысында да мин катнашып килдем. Дөресен әйткәндә, бер тапшыруда берәү әйткән иде сезнең, мин өйдә бик игътибар итмәдем үй эшләренә, мин шулай җәмәгать эшләрендә актив катнашып үстем дигән шикелле, мин дә шулай булдым. Мәктәптә әле бер түгәрәк, әле икенчесе менә шулдым, каныма ниндидер сәнгатькә карата ни салган күрәсен инде, кызыксыну. Һәм мин 8-нче класска хәтле үземнең кем буласымны белмәдем диярлек. Андый тәгаен булмады. Менә бастырып сорашалар иде инде, кем буласың? Колхоз председателе булам, агроном булам, летчик булам, җиргә якын һәм күктә. Мин син кем буласың, Нури? Мин инде исемем тулы исемем Нурихмәт булса да, Нури дип дәшәләр, гомер вакый. Менә шун мин дәшмәй идем. Менә 8-нче класста шул менә күңелемә кирип калды. Ул инде авылга килгән спектакльләрне карау, бигрәк тә күршәһәк театрларын карау, аннарсын күчмә театры спектакльләрен карау, аннарсын бер мәртәбә Бөгелмә театры килеп рус спектакле куйды, аны урамда зур сәхнә кырып, шунда уйнаттылар. Ул сугыш турында, разведчиклар турында, атыш. Менә шунда сәхнәдән мин карап тордым урамнан. Һәм алар сәхнәләрне җыеп бетергәнче, читтән карап, якын килергә аларга кыенсынып тордым. Чөнки русчам бик начар иде. Кайда өйрәтәләр бу артистларга? Менә шул турда сорашмакчы идем, якын килә алмадым. Менә шуннан соң 8-нче класста бездә Казаннан практикага, Казаннан Гөлара исемле бер укытучы килде, математик. Менә шул кешегә мин ачылып салдым.
үземнең авыл укытучыларыма түгел, ә менә читтән килгән, Казаннан килгән шул укытучы миңа ниндидер ачкыч таба алып, күңелемә дустана сөйләшеп, әйбәт. Менә шулай итеп аңардан күңелемне ачкач, ул әйтте: "Ярый, мин белеп килермен, Казанга кайтам." Һәм ул Казанга кайтып белеп килде. Казанда театр училищесы ачылганын инде 2 ел. Анда кирү тәртипләрен министрлыгына, мәгариф министрлыгына барып, мәдәният министрлыгына барып, һәм миңа барысын да сөйләде. Һәм мин 8-не бетергәндә инде үзенә күрә бер нәрсә тиешле мин, мәсәл, теге прозадан үзүк, тагын җыр, биюме, шуның нәрсәләр башымда кайный башлады. Һәм мин 8-не бетердем дә, менә шул теге укытучы апаның, апа инде ул миңа, теге аның тәкъдиме белән инде Казанга барып, аларның үзләренә төшеп, шуннан соң инде икенче көнне генә башка теге общежитиегә, теге торакка теге урнашып, экзаменнарга киттем. Ягъни инде сезнең менә мәктәпне бетереп, театр училищесына килүгез, ул инде барбер максатчан, бер үзегезнең юлны күреп барган, бер нинди кеше ят читтән кеше фикере дә кермәде, тәкъдиме дә булмады. Бу минем үземнең эчемнән, күңелемнән туган әйбер. Гаиләгездә өйдә ничек кабул иттеләр менә сезнең театр училищесына килүгезне? Гаиләдә дип инде минем апам ул вакытта тормышта иде. Мин апа белән генә үстем бит. Апа, әни һәм мин. Әни минем гомеремдә минем кылган эшләремә, или теләкләремә каршы килгәне булмады. Бер вакытта да. Мин аңа мең рәхмәтле. Белем тирәсендәге сүзебезне дәвам итик әле. Гадәттә актерлар дип әйтик инде, театр училищесын бетергәннән соң күбесе шуның белән разый булып, шул белем белән алар гомер буе театрда эшлиләр, ниндер тагын югары белемнәрне белем алу, барсы да дип әйтик инде югары белемгә омтылмыйлар. Менә сезнең тарихка күз салсак, Башкорт дәүләт университетының филология факультетында сез читтән торып белем алгансыз. Бер карасаң, актер кешегә, икенче яктан әле Уфада, мондый белгечлек башкортлар арасында татарчага өйрәнә. Югыйсә инде бу белемне Казанда да алып булган булыр иде. Ни җилләр ташлады сезне Уфага? Аның сәбәпләре бар, Данил. Мин укырга кирергә теләгәч, минем Равил абый баш режиссер Күчмә театрда рөхсәт сорадым да инде. Ул вакытта әле Сәйит абый иде, минемчә директор инде, Мөхәммәд абый китеп каршы чыкты. Юк, бармыйсың анда. Беләсең, мин синнән режиссер күрәм. Менә 2нче елга Мәскәүгә мәдәният министрлыгында Мәскәүгә бер урын бар. Режиссерлыкка укырга китәргә. Мин сине шунда җибәрәм, Нурый. Юк, мәйтәм, Равил абый бармыйм. Чөнки миңа училищеда укыганда әйткәннәр иде. Безнең инде Асия апа Хайруллина, Нәҗип абый Хайруллин, теге Гайнуллин әйткәннәр иде. Балалар, актерлык осталыгын аласыз. Ләкин актерның аның шундый хикмәтләре бар. Сез көннәрдән бер көнне эшсез калырга мөмкин. Таушыгыз бетсә, яки нинди дә булса, нәрсәгә дә булса эләгеп, авариягамы, теге имгәнсәгезме, сез бит инде актер булып эшли алмыйсыз. Шуңа күрә сез үз тормышыгызда икенче һөнәр булдырырга тырышыгыз. Һич югы итек табаны астына сала белегез дип әйттеләр инде. Шулай өйрәттеләр. Мин менә шуны истә тотып, икенче белемне алуымның менә шушы сәбәбе. Мин мәйтәм, менә тел белгече буласым килә. Бәлки мин мәйтәм киләчәктә татар теле буенча укытырмын мәктәптә. Әгәр дә мәйтәм сәхнәгә ярмый башламасам дип, менә шулай иттереп, Казанга ул рөхсәт булмады. Ул елны гастроль Уфада булды. Уфада гастроль вакытында мин әзгенә нәрсәдер бармы, тегеләйме, булаймы, мин Уфаның шул филология факультетына кирип кайттым бит. Рәхмәт, менә мин сезнең автобиографик характердагы язмагызны укыдым да, имә урны белән чын мәгънәсендә менә чәчләр үрә торырлык менә шундый теге халәткә килдем. Сез менә гомер буе шул кадәр театрга, шушы иҗатка шундый авыр вакытларда да тугры булып калган кешеләрнең берсе. Ул инде мин Күчмә театр, битмесез, 2 Күчмә театр заманында, имә Тинчурин исемендәге Күчмә театры әле ул вакытта, шул яшьләр театры ул Күчмә. Сез бит яшьләр театрына нигез салган кешеләрнең, шәхесләрнең берсе. Бүгенге көндә сез театрда бердән-бер вәкиле шуларның, аксакалы дип әйттек инде. Калганнар кая китеп беттеләр? Ни өчен калмадылар? Данил, беләсезме, менә тормыш миңа туымнан алып
бик катлаулы киртәләр куйган икән. Язмыш тарафыннан, Ходай Тәгалә тарафыннан. Нияз Акбалның бер шигыры бар аның. Иде, күңелемә бик якын. Юкны сөйләмәгез. Тормыш мине тукмамады. Бары өстемдәге тузанымны какты. Әмма әйбәт какты. Кулы тигән җирдән каннар акты дип, менә шундый бер шигыры бар иде. Чөнки минем менә тормыштан ук әйтеп киткәнчә теге әтисез булып тууларым, аннары соң авыл тормышта ничә еллар буе аны күтәреп йөрүләрем. Ул минем кем әйтмешли, атасыз туган булгач минем үземә күрә әтиемнең исеме дә булмады. Менә аның өчен минем җәфалануларым, комсомолга кергәндә исемең шул, фамилияң шул, әтиеңнең исеме кем, әтиемнең исеме юк, ни өчен юк, ничек була инде, атасыз кеше булмый инде дип минем каныма тоз салулары, комсомолга кергәндә, партиягә кергәндә, театралигаларга кергәндә, университетларга кергәндә хәтле минем булмады әтиемнең исеме. Мин әтиемнең исемен 50 яшем тулганда сатып алдым. Пенсиягә чыгарга якындаша башлагач, мәйтәм нәрсәдә булса берәр нәрсә килеп чыгар дип сатып алдым мин аны 200 сум акча белән. Чөнки Ягъни ул исем сез уйлап чыгарылган түгел. Ул минем әтиемнең исеме, ләкин бер авылда яшәсәк тә мин аның белән күзгә күз карашып аралашканым да булмады. Мин аның менә шулай итеп йөзенә томырылып караганым да булмады. Ул ерактан күренсә, мин читкә китеп башымны аскаеп, менә шулай китеп бара идем. Мин дөресен әйткәндә аның чырайын, төсен, битен хәтерләмим. Әллә күңел халәтем белән, кем әйтмешли, менә эчке тоемлау белән, менә ул теге күрсә, менә ул бит ул. Ул бит ул дигән менә шул нәрсә иде. Менә шундый авырлыклардан үсә-үсә менә шулай итеп тормыш юлын башладым. Инде кем әйтмешли, күчмә театрда эшләгәндә, шушындый Равил абыйның бер үзенә күрә теге угырга җибәрим дигән ятыба. Икенчедән әниемне монда торак бүлмәгә алып килгәч, ул теге минем квартира түгел иде әле. Торак анда кызлар тора, егетләр тора. Әйдә, Нури, әниеңне картлар йортына озаттык, урнаштырырга үзем булышам дигән теге җитәкченең сүзләре миңа ничек авыр булганлыгын сез аңлыйсыздыр инде. Ул андый каршылыклар тагын эшләгән вакытта булды. Рәхмәт абый, сез бит әле яшьләр студиясына килгәнче озак еллар Кәрим Тинчур исемендәге күчмә театрда актер булып эшләгән. 20 ел. Бу бит инде үзе бер зур иҗади сыр. Әйе. Сезнең менә бу коллективтан аерылу ул ни сәбәпле килеп чыкты? Инде 20 ел эшләгәннән соң менә билгесезлеккә китеп бару дип әйтик. Билгесезлеккә китеп бару дип атарга мөмкин аны. Ләкин максаты бар иде аның. Чөнки ул мин киткән елларны Казанда сез яшьләр беләсез микән инде, урам белән урам сугышты, чат белән чат сугышты, Казан феномен дигән әйберләр яңгыраган вакыт. Койрыгы ләгеп калды безгә. Ә минем инде балаларым берсе 7дә, берсе 4дә, 3дә укый торганнар. Менә шулай итеп, шулар аркасында гаиләдә минем тавышлар чыккалый башлады. Әгәр дә мин мәйтәм буларны кулдан ычкындырып, булар начар юлга кирип китсә, мин гомерем буе бит гаепле булып калачакмын. Алар каршында да һәм хатыным каршында да. Ягъни сез балаларыгыз хакына эштән китәргә мәҗбүр булдыгыз. Дөресен әйткәндә менә шулай. Максатчан рәвештә тагын әйтәм бит билгесезлек түгел. Эштән киттем. Сезнең менә бу карарыгызны театр коллективы алар ничек кабул иттеләр? Данил, беләсезме? Мине анда китәргә дигәч әйтүчеләр булды. Теге Нугманов Ринат дигән директор ярдәмчесе булып эшли иде. Әйтте: "Нури, нигә син китәсең? Кая китәсең? Син бит хәзергесе көндә менә театрның әйдәп баручы, җигелеп тартып баручы репертуарына кеше дигән иде. Чыннан да 7-8 спектакльдә минем теге рольләрем зур. Ефәк Баулы Булбыкышта, Җәяүле Мәхмүд, алай түгел булай ул. Тагын күп әйберләремдә менә шулай иде. Заявление тотып кирдем хуҗа каршына. Хуҗа нәрсә диде? Китәсеңме? Китәм. Матур гына подпись имме. Сез инде әйтеп киттегез, яшьләр театрының нигез салучы режиссерларның берсе Фәрит Хәбибуллин. Әйе.
Әгәр дә менә Фәрит абый кебек шундый энергияле, янып торган, үз сүзле, кызу кеше булмаса, катлаулы характерлы, чөнки мин аны үземдә әле шәхсән беләм, аның белән очрашканым, сөйләшкәнем, репортажлар эшләгәнем булды, эш барышында. Шундый кеше булмаса, бәлки бу яшьләр театры бүген булмаганда булыр иде. Булмас иде. Шулай дип уйламыйсызмы? Уйлыйм. Булмас иде. Таралыр иде ул. Ул бит подвалдан үсеп чыккан. Подвалдан гына түгел, бер нәрсәсез әле, аның баштан подвалы да юк иде. Аның бер әнә шул СПТУ 3-тә бирелгән бер кичкенә бүлмәсе бар иде. Ул подвалны да инде ялынып сорашып, ул директордан алып кирип, ул үзенчә менә бу подвалда без Нури, инде Зәйтүн, Әлфинурлар, менә монда без инде теге сихы да ачырбыз, теге нәрсә эшләрбез дигәч, без ул подвалны сөреп, теге төзү калдыкларыннан шиш тартып, ул цемент, ул таш, ул кирпич нәрсәгә шиш тартып чыгарып, менә училищега бүләк итеп калдырдык. Аннары күчтек Островскийга. Бит Фәрит абый сезгә тәкъдим белән килгәндә, шушы яшьләр студиясына эшкә килегез дип, сез бит әле ризалык бирмәгәнсез башта ук. Ризалык бирергә нәрсә тәргиш булды? Беләсезме, мин ни өчен ризалык бирмәдем? Мин ул вакытта кем әйтмешле күчмә театрдан китеп әле Тасманың бер зур гына мәдәният сарайында директор булып тора идем. Монда телефон городской, монда внутренний шикел үзенә күрә шулай дәрәҗәм бар иде. Яраттылар, чөнки сәнгатькә кагылышлы кеше. Мин анда ел буена бер ел эшләдем, әмма артымнан эшкә паралар идем мылтык. Барас килмей. Инде эшләсәм эшлим батырып. Чөнки менә ул вакыттагы аның базасын 3-4 төрле биюгә костюмнарга акча гына табып алдым мин. Обкомнар аша химия, обкомнар аша. Алар аны бик яраттылар. Дискотечник комплектлар алып бирдем, музыкаль аппаратлар. Чөнки баштан килде ул миңа. Әйдә менә шунда оештырам диде, студияда, но күңел силкенеп алды. Баштан юк дидем. Аннар ул миңа сөйләп бирде, кемнәр килгәнлеген. Зәйтүн, Әлфинур, һәм уже алар иң беренче карлыгачлар хезмәт кенәгәләре белән килеп урнашканнар, инде эшлиләр диде. Шулай итеп мин уйлап куйдым. Шуннан соң мин ярый Фәрит әгмәҗә, мин булай эшләп торыйм әле, баргалап, репетицияләрне күреп, алар миңа яраклаша. Мин бит кичкә 6-да гына бушыйм. Миннән соң гына барган булып, теге минем аркада көндез репетиция тукталып бул вакытта әсәр куя башлады бит инде. Шуннан соң тукталып әйтәм, миңа оят булып китте, дөресен әйткәндә. Ничә кешене, күпме кешене тоткарлыйм мине. Һәм мин мәйтәм ярар китәм дип кирдем парткомга, партком җибәрмим ди. Муратов исемле секретарь парткомы теге Тасманың, мин бит коммунист әле. Мәйтәм Дамир Шамили җибәргез инде, мәйтәм менә шулай, мин бит инде гомер буе эшләгән кеше. Алар соң мондый уступкага барырга булдылар инде. Әйдә Нури, эшлә анда да. Монда да эшлә, монда да акчал, тегендә дә акчал. Менә шунда ризам юк мәйтәм, алар булдыра алмыйм инде. Ярты-порты монда, ярты-порты тегендә. Трудовайны тиз генә пул куйдырып алдым да көн ичендә аны тегендә бардым. Сез каваттан театр дөньясына шумдым. Баштан аяк. Күзенә күрә инде ул феномены да Казанның басылган булган күрәсен инде. Балалар да ухаты тәртип түгел, тәртипле генә булып. Но хатынымның бер сүзе булды шунда. Кайттым да мәйтәмне, мин Фәрит Әхмәҗанов театры оештыра, студия оештыра, мин шунда китәм. Сауыт Сабаева торган җиреннән туктады да. Сиңа лучше үзеңнең театрыңа кайтырга кирәк иде. Диде. Хатын. Сез бу сүзгә җавап дәшмәдем. Шул килеш калды ул. Рәхмәт абый, менә 50 елдан артык иҗат 52 иҗат дәверенең 50 елга якыны дип әйтик юлда узган сезнең. Күчмә театрларда, шулай бит инде, гастрольләрдә, авылларда, стационар сезнең бинагыз булмагач, ул Тинчурин театры вакытында да, аннан инде яшьләр театры вакытында да. Шулай. Фәрит заманында. Менә көн-төн каядыр чыгып китәргә, бит ир кешегә бит гаиләне дә алып барырга кирәк, тормышны да алып барырга кирәк.
Менә нәрсә сезне тутып торды? Нәрсә тормышта менә шулай алып барды сезне? Түздерде дип әйтимме, түземлек булдымы? Түземлек булды, түздерде. Беренчедән мин эшемне бик яраттым, Данил. Әнә шушы 7-8 класстан бирле мин теге руслар әйтмеш заразис итеп киттем аның белән. Менә шулай итеп, аннары соң теге эшемне бик яраттым. Башка нәрсәне белмидем мин. Әнә әйтәм, өйдә катнашмыйдым мин хуҗалыкка шул. Икенчедән, ул заводта совет заманында кешеләрне кызыктырып эшләтү ниләре бар иде аның. Беренчедән, әзрәк эшләгәч квартирага, чиратка басасың. Аннан соң чираттыңны ала, квартираңны аласың, бушлай. Һәм дә әзрәктәр инде исемгә инде якынайган сыман, рольләр күбәя. Аннан бер исем, аннары икенче исем дигән шикелле, менә шушы Өметләндереп яшәде. Өметләндерү, өмет белән яшәтү, менә шулай итеп кызыктырды иде. Ул заманның чорлары. Нурия абый, артистның менә үз гомерендә күпме роль уйнавы, аның нидә булса әһәмияткә ия микән? Менә сез үз гомерегездә инде 100-дән артык роль башкардыгыз, әйеме? Бу инде уртача алганда елына 2 яңа роль дигән сүз. Ул әһәмиятлеме ул сезнең өчен? Соннары. Соннары, менә шушы соннардан бит, Данил, образлар хасил була. Персонажлар бар. Һәрбер актер эшли башлагач, бу персонажда үзенә күрә бер төрле халәттә ачыла, аннан соң икенчесендә үсәттереп, тагын икенче төрлерәк. Алар минем үсеш баскычларым, соннар гына түгел, соңына түгел, ә минем дәрәҗәм, теге иҗатымның үсеш баскычлары алар дип уйлыйм. Менә бу 100-дән артык спектакль, бу актер өчен, сезнең яшьтәге актер өчен дип әйтик, бу яхшы күрсәткечме? Яхшы күрсәткеч. Яхшы күрсәткеч. Начар түгел. Чөнки әле ул кайбер елларны, кайбер спектакльдә минем бит әле Печән базарында мәсәлән, аннан соң тагын бер алхимикта бер спектакльдә 5 төрле образны уйнаган бар минем. 5 төрлегә әйләнеп кием, сакал быек арыштырып, үзенчә барыбер аның характерын табырга тырышып, менә шуларда мин 5 уйнап чыга иде. Мин сезнең бер моңарчы биргән интервьюгыздан бер үзекне китерәсем килә. Бездә барысы да яшьләр. Уртак проблемаларны уртага салып сөйләшер, аралашыр өчен яшьтәшләрем, дусларым юк. Моңа шуңадыр да куягы үземне ялгыз хис итәм. Шундый халәт. Хәзер дә шулай ул, Данил. Хәзерге көндә дә шулай. Чөнки әгәр дә синең менә шушы үскән дәрәҗәң вакытында, үтелгән еллар дәрәҗәсендә синең яшьтәшләрең булмаса, әле минем алдарак бар иде, анда Фәнәвил мәрхүм бар иде, Рәзил, менә хәзер ул бүгенге көндә 60-ны торган, ничектер барыбер миңа якынрак кешеләр иде, алар булган тәкъдирдә әле ничектер бар иде. Аннан соң алар да китеп бардылар. Мәдинә Сафиуллина бар иде. Бу театрның проблемасымы, әллә бу театрның менә чынбарлыгымы шулай килеп чыккан бүгенге? Менә бу халәт. Ничек дип әйтим? Менә гаиләдә бит инде Нурия абый, әби бабай, әти әни, балалар, онуклар, коллектив шулай бит инде. Театрда бит нәкъ шундый коллектив. Ягъни сездә бүген бер бабай һәм балалар, әби бармы? Балалар кебек. Әйе. Менә шушы бер бабай. Ягъни буыннар яшьләр, яшь тамашачылар театр дигәннән тамашачы аны күзаллый, менә яшьләрнеке генә дип. Күзаллый. Бу чыннан да шулай булырга тиешме әллә юкмы? Юк инде, алай булырга тиеш түгел. Буыннар чылбыры булырга тиештер. Буыннар чылбыры әлбәттә булырга тиеш. Ә инде яшьләр театрында гел яшьләр генә булу, бит аның репертуары гел тиендер, куяндыр, әкияттер, нәрсәдер уйнап йөрү генә түгел инде ул. Аннары 10нчы класс укучысы, 5нче класс укучылары уйнаганы түгел. Менә рус театрын алып караса, анларның репертуарында нәрсә генә юк. Безнең репертуарда булырга тиеш бит, балалар мәктәптә нәрсә укый,
Островский, Чехов, мәсәлән, тагын Гоголь әйберләреннән алып, менә алар барысы да булырга тиеш. Мәктәптә алар әдәбият буенча укыйлар. Һәм менә шул образларны без сәхнәдә күрсәтсәк, без яшьләр театрына килеп карасалар, аларга файда булыр иде. Безнең бәлки менә бу яшьләр чылбыры өзелмәгәндә булыр иде. Әнә шушы вакыттагы без башланган чорда 30 кеше арасындагы андагы барысы да бит күбесе миннән әз генә түбәнрәкләр иде инде. Яшь буенча. Яшь буенча 5, 3, менә шундыйрак кешеләр иде. Менә шулар дәвам итеп килгән тәкъдирдә безнең әлбәттә буыннар чылбыры бер вакытта да өзелми иде. Бүген яшьләр алар экспериментка омтыла, яңалыкка омтыла. Бигрәк тә менә Кариев театрында төрле жанрдагы төрле формаларны эзлиләр, тамашачыны җәлеп итәргә. Сез аксакал актер буларак, аларның эшләре белән кызыксынасызмы? Аларның уңышлары ни дәрәҗәдә, ялгышлары нәрсәдә? Бармы? Мин алардан әлегесе көндә ялгышлык эзләмим. Мин аларның хезмәтләре белән кызыксынам. Менә соңгы вакытта безнең яңа хуҗа килде инде. Яңа директор. Менә ул килгәч безнең тормышыбыз бөтенләй үзгәреп китте. Безнең ул бирелгән бина гүзәл килгәч, аны һәр квадрат метрында ниндидер нәрсәдер бара башлады. Вакыйга бара, эш кайный, лабораториялар кайный. Бер юлы, мәсәлән, 3 җирдә лабораториядә безнең яшьләр катнашты. Халык керә торган уенда файда, теге шишене, теге гардероб кырыенда, кече залда, зур залда шулай иттереп. Безнең нишәптер олыларны алмадылар. Теләмәгәннәрдер инде. Яшьләр белән эшләү күңеллерәктер. Яшьләрне сындыруы җиңелрәк бит әле. Без инде карт агач, карт ботак, Бүгә башласаң сына. Сыныпта китүең бар бөтенләй безгә тимәделәр. Менә шулай итеп мин читтә генә ишетеп беләм, алар төнге 11-гә кадәр дә эшлиләр, 12-гә кадәр дә эшлиләр. Бер әйтә, без кундыкта ди, иртә белән кадәр булды ди. Аннары көчкә таралдык безне ди. Шуннан соң лабораториядан соң эшләр не күрсәтү башланды. Һәм беләсезме нәрсә? Безнең яшьләр, менә шулардан соң мин инде әйтәм, бу балалар ничек шыдыйсың? Чөнки бер-бер артлы премьералар бара. Ул теге аларында уйныйсы бар. Бу лабораторияда катнашасы бар. Андагы кисәкләрдә образлар булып ачыласы бар. Сүзләрне дә ятлыйсы бар анда. Теге зур-зур теге монологлар дип. Мин шаклар каттым. Әйтәм, булар сынарлармы? Сыгылырлармы? Ник бер сүз булсын? Эшләрен башкарып чыктылар. Һәм бик нәтиҗәле. Ахырдан сөйләшкәннәрендә безнең инде теге ул бара калеп форматында эшләнгән әйбер. Гүзәл ханымның алып килгән шушы калеп форматында безнең яшьләрнең эшләре шулай чагылды. Шулай да һәм мин менә әлбәттә шуннан соң инде яңа форматта Илгиз Зәйниев куйды. Теге тапшырылмаган хатлар, уны тапшырылган хатлар дип. Ярый мәдәм нәрсә булыр икән инде бу? 3 хатын кыз уйный. 4-нчегә ахырда гына ир кирип кысыла. Мин бу дөресен әйткәндә бу әсәрне карадым. Һәм руслар нәрсә диләр, койкта я был ошеломлен. Шок каттым мин. Хәзер нәрсә уйларга да белмим. Беренчедән мин менә шундагы уйнаган 3 хатын кызның мин белгән һәм мин күреп теге сәхнәдә күргән хатын кызларның әллә нинди трансформациялар кичерешләрен, аларның яңа формада ачылышларын, анда оптимистик трагедия комиссар да бар, тагын башкасы да бар. Ул теге Файзулиналар, теге алсулар, кемәчле майсәрәләр булып, Галиябанулар булып, Сәрвиназлар булып, җырлап кына теге батыр кызлар булып йөргәннәр, аларның андагы халәтләрен күрсәң, Данил. Һәм икенчедән шаккаттым нәрсәгә? Сәхнәдә 25-30 урындык, ул урындыкны ниләр генә кыландырмыйлар инде дә, ул урындык аша сикереп тә чыгалар, сибеп салып, өстеннән йөриләр, астыннан икенче кеше бара. Мәйтәм, моны халык ничек кабул итәр икән? Ярый, бер спектакль премьералда ничек узды, мәйтәм, ничек бара? Икенче тапкыр үзем карамыйм әле. Әйбәт узды, Нурый абый. Кешеләр, кайберләр елап чыгалар диләр. Шуннан соң мин инде аңладым, Нурый, заманını аңламый башладыңмы? Или синең шул катып калуың минде? Димәк, башка формаларны син кабул итмей башладыңмы дип, менә шундый башыма уйлар килә башладым минем.
Менә тагын барып карармын ахырдан. Ну барыбер менә бу формада әсәрдә теге аның сценографиясе миңа охшап җитмәсә дә, актер буларак актерларның ачылышлары, икенче бер форматталарның күренүләре мине бик нык тетрәндерде һәм шатландырды. Әле хәзергә кадәр әлбәттә ул 30 урындыкның булай сибелүен мин кабул итә алмыйм әле. Нурия абый, барыбер безнең тормышта аталар һәм балалар проблемасы без әйтеп киләбез. Алар моңарчы да булган, хәзер дә бар, алар мөгаен киләчәктә дә булачак. Менә аталар һәм балалар проблемасы дигәннән мин Туфан ага Миннуллинның нигез ташлары спектакль пьесасын искә аласым килә. Сез анда төп рольләрнең берсен башкарган кеше. Варифулла. Әйе. Сез бит шушы спектакльнең пьесаның финалын Туфан абыйдан үзгәрттергәнсез. Ялгышмасам. Үзгәрттердем әзрәк. Ягъни аның финалы ничектер бәхетсезрәк, төшенкелектә бетә торган финалны сез тормыш әле алай гына бармый, тормыштан проблемалардан чыгу юлы бар һәм монда инде төп нигез гаилә дип сез аны менә шундый агымга юллап җибәргәнсез. Ул режиссер бу очракта сезнең фикер белән килештеме? Режиссер минем белән фикер белән килеште, каршы килмәде. Чөнки мин әсәрне алуга, менә шулай итеп чишелде, аның 4нче малае исерек, как был исерек булды, шул исерек килеш калырга тиеш иде шикелле. Менә шулай итеп аның теге репетиция шуңа таба барды. Исерек мин Туфан абыйга шалтыраттым. Телефонын таптым. Мәйтәм Туфан абый шулай. Юк, һәрбер йортта, һәрбер семьяда бер гарип була инде ул ди. Гарип була дип юк инде мәйтәм. Туфан абый, без мәйтәм, әгәр дә сез нигез ташлары турында әсәр куйдыртасыз икән, йортның нигезендә таш 4 була. Һәм менә шул 4 таш булмаганда да мәйтәм, йорт салынмый бит инде. Без бит шушы турда уйныйбыз бит инде мәйтәм, нигез ташлары дип. Юк, менә бер Ашымда килмәгәй бер 15-20 минутлап кычкырышканбыздыр телефон аша. Чөнки минем тавыш булай да көчле инде. Теге хатын да миңа миңа кычкырасың ди. Мәйтәм, мин кычкырмыйм, мин сөйләшәм шулай, минем тавышым шулай. Туфан абый тегеннән үзеннән бу теге борыны тавыш. Мин менә моннан ахырдан менә Нурый. Хәзер ышандым инде синең Гарифулланы башкарып чыга алуыңа диде ул миңа. Гарифулла образы есть диде, дәвам итегез диде. Һәм мин менә шулай итеп малайнан үземнән ул нитмәде, үземнән сүзләр алып, теге малай белән очрашка аерылышкан вакытта бер сүзләр булса, антагынан нарсын әле сүзләр киттанда менә бу үзгәреш чөртеген итеп инде тагын нәрсәләрдә кирелде, юллар бетте, авыллар бетте, менә шундыйлар темаларга тәзрәк 5-6 җөмлә кыстыргаладым. Хасаныш каршы килмәде. Теге безнең спектакльне Туфан абый күреп калды, үзебездә карады, Кәрим Тинчурин дә карады. Ник бер сүзгә бәйләнсен? Аңлашыла. Оптимизация дигән элгәре аның әйберендә юк иде ул. Оптимизация мәсьәләсе. Ике авылны бер ит, берсен юк ит дип. Менә шулай инде андый шундый кискен сүзләр. Безнең татар авылын бетерде, руска барып укы дигән менә андый сүзләр бар иде. Нурихмат абый, шулай да спектакль аңлашыла, шундый күтәренке, позитив рухта бетүе ул тамашачылар өчен кирәк. Әйме тәрбияләү максаты. Үзегез менә Туфан абый әйткән бит, тормышта алай була алмый ул дип. Үзегез кеше буларак менә, гади кеше буларак тормышта була аламы, юкмы? Тормышта Туфан абый язганча гына буламы? Юк инде. Булырга була дип булса да ничектер аны ата-ана буларак һәм кешеләр буларак андый әйбер түгел, төзәтү ягында кирәк. Мәсәлән, мин ул 4нче малайның исерек килеш калуы, әлбәттә тормышлар андыйлар бар инде. Ул теге ничеп тә калалар инде, исерек килештә калалар, шушы фаҗигада үлеп тә китәләр, халак та булалар, ни хәл итәсең. Ләкин безгә халыкны бит тәрбияләү һәм ничектер яхшылыкка өндәү, һәм аны үзебезнең арттан алып барырга кирәк. Нишләп мин халык артыннан ияргә тиеш сәнгать? Сәнгать халык артыннан ияреп барырга тиеш түгел. Ул диктовать итәргә тиеш түгел безгә. Без тамашачыны үзебез арттан яхшылыкка, яктылыкка өндәп барырга тиеш Тукай әйтмешли. Ансы шулай бүгенге көндә менә икенче төрле фикер бик еш яңгырый. Менә без
халык ихтыяжын истә тотып, халыкның соравын истә тотып эшләргә тиеш дигән фикерләр дә яңгырый. Бу фикер ни дәрәҗәдә ялгыш? Халыкның ихтыяжын тотып эшли башласа, бездә вообще бөтенләй андый әйберләр куелырга тиеш түгел. Әйберләр корольлерда кирәкми, мәкер һәм мәхәббәте дә кирәкми, аны кем әйтмешләр, нигез ташлар да кирәкми. Хәзерге заманда сәхнәне эстрададан тутырып баскан. Мин аларны хурлап әйтәсем килми. Һәрбер кеше үзенчә тырыша инде яшәргә дә. Рәвеш театрлары, мунча ташлары, оннан килде китле юмор, билдән түбән нәрсәләр турында сөйләп, һәм мин шул вакытта карыйм аларны, карап барам, һәм залдарның, халыкның күрсәтеп алалар бит инде. Тамашачының Реакциясын. Алар инде анда утыралар инде, кулла чабалар, елыйлар да, бер-берсенең җилкәсенә башларын да куялар, теге кайберсе шулай иттереп инде. Шундый көнгә калдык микән ди? Һәм без буңа кайчан төштек икән дип уйлап куям мин. Шушындый юк бардан, билдән түбән анекдотлардан, мәзәкләрдән, хатын-кыз булып киенегән ул иратлар инде хәзер һәрбер нидә бар. Тормыш алай барырга тиеш түгел бит инде. Минем әйткәнчә, без бит халыкны әзрәк тәрбияләргә тиеш бит инде. Менә минем хатırымда шундый заман, без әле ул вакытта гөрләп бара иде театрлар, без Актаныш ягында йөрибез. Иртә белән тордык та, без инде хәзер клубка килабыз инде. Эй, рәхмәт ди бер ханым, инде бер абый, шу хәл матур спектакль куйдыгыз, без шатланабыз, без шатланабыз, инде, тагын килегез. Мәйтәм, киләләрдер инде сезгә, концертларда киләләрдер инде. Юк, безгә концертлар кирәкми иде. Ул заманда әле менә 80-нче еллар башым, 70-нче еллар ахыры безгә театр кирәк. Безгә вакыйга кирәк, анда халыкның тынкынушы. Без концертны көн саен тыңлыйбыз, иртәндә тыңлыйбыз, төштә тыңлыйбыз диде, кичтә тыңлыйбыз. Концерт бара иде бит инде. Теге татар инде. Тыңлыйбыз без аларны. Безгә театрлар кирәк дигән. Сусаган халык театры. Сусаган халык. Шул вакытта безнең теге клубта bir bilet de kaldırmış alıp koyup anışlap bulgan zallarını sağınam men. Hәзер бит алары юк. Менә кайсы тирәдә безнең ул артистларның тормышыннан гына түгелдер, безнең хөкүмәтме, безнең тормышмы мәҗбүрият итте, или яшәешме, шул хәтле түбән төшәргә кирәк бит инде. Мен ул яктан риза түгел. Мин ул тамашачыдан читләшә, менә карыйм да, менә миңа кастаннар чыга. Шул вакытта безнең әсәрләрне карыйлар. Бер мәхәббәт тарихы, корольлер мәсәлән, ул вакытта корольлерда мәсәлән укытучы алып килде, инде алып килде дә балаларды. Бер мәртәбә укытучы, мин кул ярга барам, артымнан бар. Сез вы играли корольлеры, рус укытучысы, да, я әйтәм, я играл. Вы здесь не оставайтесь с этим спектаклем, езжайте в Москву с этим спектаклем. Я почти 20 лет не видел такого спектакля. Заставить современных детей плакать в данное время, это же великолепные вещи. Балалар елап утыра. Аннар мин грим бүлмәсе ачык иде, балалар 5-6 кыз. Абый, супер дип миңа рәхмәт әйтеп китәр. Грим бүлмәм ачык иде. Менә корольлерны ничек кабул итәләр? Әйтегез әле, бүгенге көндә татар җәмәгатьчелегендә резонанс тудырган Зөләйха күзләрен ача фильмын инде төшереп бетерделәр. Ялгышмасам, әлеге фильмда уйнарга сезгә дә тәкъдим булган булса кирәк. Һәм сез мондый картинада уйнар өчен минем намусым кушмый дип җавап кайтаргансыз. Ни өчен дигәндә аның нигезе бар иде. Чөнки Зөләйха күзләрен ача әсәре басылуга төрле резонанс китте. Зур язучылар, критиклар, һәм дә ахыргысы миңа теге тамчы булды. Мәдәни җомгада Вахид Имамовның мәкаләсе бу безнең татарны бетерә торган әйбер, тегеләй булай, менә шушындыйлар нәрсә минем башыма керде. Һәм миңа инде тәкъдим булды, Рәмзиянең Нурия абый, әйдә күзгә син мулланы уйныйсың, мин аны Остапикәне уйныйм, төшәбез диде. Ой, мәйтәм, Рәмзия гафу ит, мин андый нидә катнашып дигәч, ни өчен диде, мин менә шуларны санап күрсәттем.
Сезнең Сәбәбе, мәйтәм, әгәр мин ул фильмда төшеп, ахырдан, кем әйтмешле, үз Татарстаныңа килеп әле, үз җирендә, үз әйтмешле, үз татарыңны кыйнап, мәсхәрәләйтергән фильм булса, аны бит хәзер йыртып төшереп булмый инде, аннары нишәрсең? сезнең менә иҗат юлында роль баш тарткан рольләрегез булдымы? Иҗат юлымда баш тарткан рольләрем бу яшьләр театрында булмады. Күчмә театрда эшләгәндә Ефәк Былбыл кошта Мияссәр бабайны башка кешегә бирделәр дә, бер миңа Әдхәм дигән бер алкаш малайны бирделәр. Равил мәйтәм, Радимова җитәр инде, ни күпме минем мәйтәм, тискәре образлар белән газаплыйсыз. Юк, сиңа менә шулай итеп, юк мәйтәм, уйнамыйм. Уйнамыйм, категорически шундый дәрәҗәгә җиттем, чөнки беренчедән Мияссәр бабайга гашык булган идем инде, укып чыккач. Юк мәйтәм, уйнам шулай итеп. Шуннан соң бер-ике репетиция узды. Теге Мияссәр бабай уйнаучы юкка чыкты. Барыр бигә калды. Мияссәр бабайны уйнадым, һәм бик уңышлы уйнадым дип уйлыйм. Халык бик араттаны. Менә шушы бер булды ул. Инде булай ни киреләнгән чаклар булгалады. Ләкин менә шушы киреләнгәннән соң эшли башлагач, ниндидер әсәр, менә әйбернең тәме уяна иде. Аның ниндидер бер-ике җөмләсеме, или ниндидер бер менә шушы спектакль эчендә бара торган бер кисәктәге аның нәрсәсетер менә җәлеп итә иде. Ягъни сез куркып, теләмичә генә алынган образ тора-бара сезгә инде якыная. Якыная, һәм мин аны үз итәм, һәм бит яратып уйныйм мин аны. Инде яраткан ролем булса, сорап алам уйныйм. Кешенекен. Менә сезнең бик күп санлы дәүләт бүләкләрегез бар, әлбәттә аның барысында инде санап чыгу күп вакытны алыр иде. Менә шулар арасында минем бер игътибарымны җәлеп иткәне авылга культуралы шефлык итү отличнигы дигән күкрәк билгесе. Бу сезгә узган гасырның 80нче елларында бирелгән булса кирәк. Нинди хезмәт өчен сез авылга шефлык итү, культуралы шефлык итү? Исеменнән әйтеп тора. Сез анда махсус әлләр шефлык итүдән бигрәк гастрольләр, авыл җирендә көннән төннән аена 20-шәр, 25-шәр, җәй көнне 45-шәр көннәр буена гастрольдә йөргән өчен бу зур олы бүләк, уланы теге СК профсоюзлар, Мәскәүнең бик зур дәрәҗәле, аның билгесе дә бар, таныклыгы да бар, катыргысы да бар. Ул безнең Татарстан медале кебектер сөйткәндә. Бүген безнең авыл тамашачысы ул ни дәрәҗәдә хәзер мәдәниятле, культуралы? Бик мактанып, зурлап, горурланып әйтә алмыйм. Без барган спектакльләрдә утырса 40, 50, 60 кеше утыра. Һәм анысы да менә ничек дип әйтим, безнең кырдашлар дип әйтим инде, безнең чордашлар дип әйтим инде, или безне танып, күреп үскән, әзрәк белгән халык. Инде хәзерге яшьләр 15, 16, 17 менә шунда файда торалар алар. Кермиләр. Ни өчен театрга яшь буын йөрми? Әллә аларны барыбер тәрбияләргә кирәкме менә шушы театр рухында? Вакытында җитәкләп алып барырга кирәкме аларны мәктәптә укыган чорларында театрга ияләндергә кирәкме? Без бит мәсәлән җырларга биергә өйрәткән кебек баланы, бәлки аларны чыннан да театр карарга өйрәтергә кирәктер. Ул бала каян белсен? Әгәр дә күрсәтмәгәч алып барып. Мин аны аңлыйм. Шәһәр балаларын без хәзер үзебезнең театрда, театр белән тәрбиялибез. Мәсәлән, соңгы премьерабызда гына Кәҗүле читектә генә менә мондый баладан алып, мондыйларга әтисе, әнисе, әбисе, бабайсы белән килеп карыйлар. Һәм 230 урын шыплап тула, һәм дә һәрберсе диярлек анышлап көнешенә 2-шәр уйныйбыз. Беләсезме нәрсәдә? Ул менә шушы авыл баласына ул театрга сәнгатьне ничек өйрәтергә мин инде башыма сыймый. Дөресен әйткәндә, монда мин беренче чиратта мәктәпнең бурычы дип тә карыйм. Менә мин уйнап үскән чордагы укытучыларның инициативасы кирәк. Мәктәпләрдә түгәрәкләр ачып, менә шул вакыттан скетчлардан тәрбияләү кирәктер дип уйлыйм. Нәрсә ул артист, нәрсә ул театр, анда нинди образда, менә шуларда. Хәзер минемчә югалар. Чөнки аның мәктәбендә
укыса хәзер 20 бала укый, кайберендә 30 бала укый, аларны драм кружокларга бүлүләр, аларның кайгылары түгелдер инде ул. Бамаймы, аннары ул балалар белән артык эшләүдә юк түгелдер. Дәресеңне укыдыңмы? Бар кайт та кит инде, син башкасыннан түгел. Әлгәре без бит анда дәрестән соң 3 сәгать кала идек. Безне куып кайтарып булмый иде мәктәптә. Тормышы шундый, шөгыле шундый булгандыр инде, Нурия абый. Хәзер бит балаларга Шөгыле башка шөгыльләр артты, күп. Шөгыле күп, менә шөгыле әйе, хәзер менә шушы интернет, скайп диләрмәле, тагын нәрсә телефон дисең миндә, мин ул телефонна мания белән шаккатам, менә мин эшкә мин метрода барам бит инде. Понко битекенә. Әстәгъфирулла, моның белән килеп керә, ул теге кварый. Ничек урынын таба, ничек утыра, аннан соң шул килеш чыгып китте ул. Аннан соң эскалаторга бар, анда аннары менә тагын аннан соң чыгып кит. Ничек шулай булырга мөмкин? Күзне дә алмыйлар. Менә шушы замана безне шире, безне бетерә дә инде ахырысы. Менә безнең заманында бар иде Илдар Юзеевның Сандугачлар килгән безгә спектакле. Менә шушында кибернет турында сүз чыга иде. Бабайны урман теге караучысын, менә бики бабай син нәрсә, синең кирәгең калмый киләчәктә, урманны да теге техника саклай, тегесен дә саклай, син әбиеңә дә кирәк, әбиң тегесе хаты теге. Ничек инде бабайлар саташып төш күрә, тегендер механизм аны бетерә башлый. Üstüne китә. Урбанизация дигән чор безнең бөтенләй глобализациялап, басып алып киләчәктә бетермәсендәр ул. Шу хәтле булам инде, шу хәтле корал, шу хәтле интернет, шу хәтле механизмнар. Инде хәзер шоферда кирәкме яна рульсез, шоферсез машиналар уйлап табылар. Ул атом төш, ул снарядлар улыйлар. Менә Илдар абый Язган әйбер килеп җитте. Әйе, килеп җитте. Хода ахыры хәерле булсын. Ахыры хәй. Илдар абыйның нинди күрүчәнлеген әйтәм мин аны. Әйе, Нурия Әхмәт абый. Менә сәхнәдәге Нурия Әхмәт Сафин белән тормыштагы Нурия Әхмәт Сафин арасында охшашлык яклар һәм аермалык. Театрда мин эшлим. Һәм ниндидер бер дәрәҗәдә яшим. Кешеләр белән аралашам. Өйдә мин хәзерге сөкендә кем? Без иптәшем белән икәү генә. Балалар таралыштылар. Малай аерым яши, кызның үз тормышы бар инде. Өйдә мин күп вакыт сөйләшмим. Я мин көндәлек матбугатны ал кулыма эләккән укып барам. Я журналларны укыйм. Я телевизордан мин соңгы хәбәрләрне карыйм. Үзе безнең менә яңалыклар, тегесен Мәскәүнекен карап алам. Кеш дөнья нәрсә белән яши, нәрсәләр бара, менә шулар белән кызыксынам. Мин өйдә бөтенләй икенче кеше. Менә актив иҗат иткән чорда дип әйтик, башка эшкә, башка шөгыльгә вакыт кала идеме? Булдымы андый сезнең тормышта? Юк. Башка эш нәрсә? Башка эш мин әнә шул Тасымда эшләгәндә икенче гимназиядан мин укучылар җыйдым. Тасмада әзрәк директор булып та, әзрәк түгәрәк алып барып, акчасы булсын дип. Әйбәт. Акча җитми инде. Менә шул балаларны мин сәнгатькә якын тартырга тырыштым. Аларга театр турында сөйләп, сәхнә теле турында шигырьләр өйрәтеп, һәм менә шул вакытта ни хикмәт, бер ел эшләгән балаларымның икесе театраль училищега кереп белем алып чыктылар. Ләкин икесе дә эшли алмады. Эшләмәделәр. Аннары соң үзебезнең нидән менә шулай итеп педагог буларак теге бер Нурия абый өйрәт әле дип институт культурага әзерләде. Аны әзерләдем. Ул да кире алды, Наиләпә курсында укып чыкты ул кыз. Икенче шөгыль менә эш вакытында гына булса, кайдыр мәсәлән мин Фәритнең репетициясын ташлап эшкә йөри алмыйдым инде мин. Мин 8-дә килеп 9-га кадәр безнең репетиция бара, выездный спектакль бара, аннары соң театр төзибез. Безгә китерәләр төзелеш материаллар, камаз таш бушатабыз, трубалар бушатабыз, җылык бушаталар. Анда күрсәң безнең гарчкалар бар. Ничек эшләп йөргәндә, монда газеттан эшләнгән кәпәч, монда шорты, монда күлмәк, шулай итеп труба ташыйбыз. Без театр төзибез дип яшәдек. Менә шушы Островский урамындагы 12нче йорт безнең бинабыз булырга тиеш иде. Аның мәйданы гына да менә соңгы вакытта хәбәр чыкты. Нидә Звезда Поволжьеда
Рус тюсына без менә яңа җирләр алдык. 3 гектар ярым. Менә шунда минем йөрәгем әрнеде, Данил. Без менә шушы рус тюзы өчен саклап тоттык микән 3 гектар ярым җирне. Шушында шушны бирмәс өчен анда килеп квартиралар урнаштырмакчылар иде. Бамын районының тикшерүчеләре бер Фәрит шуның машинасына ятты. Кем әйтмешли бирмим, үткәрмим сезне дип. Менә шулар өчен тырыштык микән дип әйтәм. Шушы 3 гектар ярым җирдән düşәр хәтта 1 гектарын безгә хәзер бирсәләр соң түгел микәнни. Чөнки безнең бу бит кем әйтмешли кинотеатрны төзекләндереп биргән театр бит әле ул. Тынчын мәгънәсендәге шикелле безгә урын җитешми, бүлмәләре җитешми, костюмнарыбызны куярга да урын юк, теге столяр цехлар эшләргә дә урын юк. Менә шуннан 1 гектарын алып, безгә ниндидер корылмалар бирсәләр, бирсеннәр иде, дөрестлек булыр иде. Булай дөрес түгел. 3 гектар ярымны шунда бирү. Без менә шунда үзебезнекен дип, дөресен әле Роберт Габделнурич заманында макетында күрсәтте. Булак ягыннан кирү буенча чертеж шикелле эшләгән иде макет. Татар дәүләт яшь тамашачы театры дип, ул вакытта Зилә ханым иде президент. Менә шуның нигәсе киләсәктә, менә шуннан була кире юллары һәм без шунда сезгә яңа бина төзибез дигәннәр иде. Менә шулар башка кирип калды да. Менә шунда хәзер Бүгенге көндә сезнең яңа ачылган бинагызга булганына инде шөкер итеп, инде стационар театрның тагында киләчәктә тамашачылары күп булсын дигән теләктә калабыз. Актер өчен инде артист өчен иң мөһиме аның сәхнәдә уйнавы. Сезнең әле сәхнәдәге гомерегез, сәхнәдәге иҗатыгыз дәвамлы булсын. Чөнки сезне тамашачы белә, сезне тамашачы ярата. Сез шушы театрга нигез салучыларның берсе буларак, сез анда уйнарга һәм узак яшәргә лаеклы һәм хаклы. Сезгә иң мөһиме сәламәтлек, иҗади уңышлар теләп калабыз. Шуннан аермасын Ходай. Рәхмәт сезгә килүегезгә.